да башласып киләсезне. Менә ул безнең кызыбыз, Казан буйлағы шагыйрә, язучы һәм гомумән фикер иясе буларак та таланты белән дә соңгы елларда татар халкын, татар укучысын тотып тора торган олы шәхес. Хәйбер Ибраһим, язучыбыз, шагыйребез, соңгы вакытта җырлар остасы, җыр, моң белән дә татар укучысын, тамашачысын шактый аптыратып, дулкынландырып торган кешебез. Рәхим итегез. Менә рәттән китә Венера Шәмсетдинова, Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррир урынбасары, безнең ул пиар-агент һәм гомумән китапларны тәкъдим иткәндә, аның рекламаларында иң төп кешебез һәм ул татар китабы дигәндә, Татарстан китабы, Татарстан китап нәшрияты китабы дигәндә ул безнең профессор. Шуңа күрә ул безнең бүгенге кичәнең төп оештыручыларының берсе һәм әлбәттә ул алып баручысы булачак. Безнең Венера Шәмсетдинова. Альбина Абсәләмова безнең рус телендә иҗат итүче дустыбыз, каләмдәшебез. Ул инде күп кешегә Абдрахман Абсәләмовның оныгы буларак билгеле. Һәм Идел Казан журналының рус варианты, рус версиясының баш мөхәррире буларак та билгеле кеше. Хәзер бер генә журналчыга татар журналларын кайчакты Альбина Абсәләмова. Айгөл Әхмәтгалиева, ул инде Чаллыда яшәп иҗат итүче безнең каләмдәшебез, күбрәк проза буенча мәгълүм кеше. Аның соңгы еллардагы повесть романнары, хикәяләре укучыны шактый байыттан рухи хәзинәсен байытты, чөнки ул үзенчә, үз почеркы белән, үз стиле белән әдәбиятка килеп кергән һәм ныкка, озакка калган язучы. Соңгы елларда драматургия буенча да уңышлары бик күп һәм башка бик күп һөнәрләр остасы. Тамыр мәртәбә Айгөл Әхмәтгалиева. Алина Сәмиева безнең җитәкчебез дә ул язучылар берлегендә. Шул вакытта соңгы елларда шулай ук менә шигърият орбитасына очып, атылып килеп чыккан шагыйрәбез. Юкка гына ул язучылар берлегенең җитәкчелегенә кереп утырды. Һәм без аны бик теләп каршы алдык. Альбина Сәмиеваның шигърияте шулай ук бик нечкә, бик шундай тирән, һәм шул вакытта гражданлык позициясе шактый нык күрсәтелгән, яңгыратылган шигърият. Алина Сәмиева. Рифат Салах инде ул Җәлил премиясе лауреаты. Хәтта ул Төркиянең премиясының да лауреаты. Шактый төрки дөньяга билгеле яшь шагыйребез, бик тынгысыз җан, бүтән җирдә, бүтән чараларда ансыз булмый. Менә без дә сезгә Казан җәмәгатьчелегенә аны алып килдек. Аның монда килгәне дә бар икән, мәчеттә дә беләләр аны. Урамда тотасы яшәләр. Шуңа күрә Рифат Салах ул чын шагыйрь буларак актив, трибун һәм әлбәттә ул талантлы. Рифат Салах. Кемдә калды безнең? Менә хәзер үзем таныштырам. Я бы хотела представить еще одного нашего спикера. Это Алексей Арзамазов, доктор филологических наук. Сегодня он расскажет и покажет вам «Самоучитель», который выпущен был в татарском книжном издательстве «Татарща Селяйшик». Вот можно, Алексей, продемонстрировать. Да. И расскажет такие секреты с вами, поделится по тому, как легко обучиться татарскому языку. Будучи не носителем языка, он в совершенстве знает татарский язык, и сейчас татарское книжное издательство готовит к выпуску «Самоучитель по ирзианскому языку». Но это еще подробнее в будущем, поэтому оставайтесь. Менә шулар бит инде. Инде хәзер сезне әлбәттә бит таныштык кына. Исәнмесез дип, саумысыз дип килеп кердек сезнең арага. Бу инде танышу рәвешенә булды. Хәзер инде барыбыз да кунакларны каршы ала хуҗалар үз сүзләре, үз теләкләре белән
өз құтлаулары белән дигән кебек. Хәзер микрофонны кирмәкче булам шушы бәйрәмнең хуҗасына, тел хуҗасына, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле премьер-министр урынбасарыбызның минем сабакташым, бергә укыдык, Равил Калимулла улы Әхмәтшинга барысын да әйтеп бетердек. Бүген монда бу кичәдә без түгел, безнең дә кунаклар, безнең төп монда утыралар, Казаннан безне якын итеп килгән якын дусларыбыз, якын безнең яраткан шагыйрьләребез, җырчыларыбыз. Шуңа күрә бүгенге бу бинада без кунак булып, алар безгә бәйрәм уздыралар. Килгәннәр өчен бик зур рәхмәт. Аларның һәрберсенең үзенең планнары бар. Менә бу көннәрдә без аларны нык итеп сорагач, Каилзадулла Союз председателе, культура министры менә аларны безгә командировка җибәрделәр. Иң беренче башладылар бик дөрес итеп Мәскәү шәһәрендә үзебезнең мәчеттә булдылар. Һәр мөселман кешесе мәчеттә булдылар. Анда очраштылар, дин әһелләре белән дуга кылдылар. Анда аларга тоже матур китаплар белән киттеләр. Шуңа күрә изге эштә йөрисез, шулай да килергә дәшен насыйп булсын. Сезнең иҗатлыгыгызда уңышлар телибез. Әле сезнең алда бик күп еллар теге иҗат җимешләре безнең монда утыра Мәгдиевнең Кемәтлесе будущий Мәгдиевлар, Гомар Башировлар, бик күп монда будущий язучылар. Шуңа күрә алар уже һәрберсенең үзенең зур исеме бар бу дөньяда. Бу иҗатта. Иҗат юлыгызда сезгә уңышлар телибез. Һәр сез дә итеп китәсез дә, и башлыйбыз. Халыкка кирәк хәзер ни? Кичә. Хәзрәт. Кебек бай, рухлы, рухиятле, мираслы халык, ул мин әйтәсем килми, теге аерым буласым килми башка милләтләрдә, ләкин татар халкы ул рухи яктан, мирасы белән дә, тарихы белән дә ул бик бик халык. Менә шушы әйберне, шушы аксиоманы бүген без дәлилләргә тиеш менә монда утырган язучылар. Шул турыда әйтә сүзем. Хәзер инде Татарстан китап нәшрияты чыгарган китапларга күчәбез. Менә хәзер сезгә Венера Шәмсетдинова дигән кызыбыз, безнең ул төп китапчы, китапны пропагандалаучы, безнең кешебез шушы минем башлаган теманы дәвам итеп, әлегә татар китаплары дөньясына бер сәяхәт ясап карыйк. Бик зур рәхмәт. Пользуясь случаем, я бы хотела тоже поблагодарить Равиля Калимовича и Министерство культуры за возможность донести до нашего читателя в Москве все богатство, которое сегодня издается в Татарстане. В Татарском книжном издательстве в этом году было издано порядка 20 наименований книг Габдуллы Тукая. И я сейчас вкратце с каждым из них познакомлю. Вот здесь на столе у меня размещен альбом Габдуллы Тукая, который был выпущен 2 отдельными изданиями на татарском и русском языках. Сейчас вы на экране сможете наблюдать некие подробности этого альбома. Вкратце скажу, что альбом посвящен творчеству великого татарского поэта, и здесь включены факты его творческой жизни, его личной жизни. Книга начинается с вступительных слов Рустама Нургалиевича, вступительного слова Ментимира Шамиева. В этой книге использован фотоархив Зуфара Баширова, и один из составителей – это наш заместитель директора Татарского книжного издательства, кандидат исторических наук Лясян Минуллина. Хочу отметить, что работа над сборником объединила целую плеяду специалистов из разных учреждений. Среди них представители Национального музея Республики Татарстан, Института языка, литературы и искусства Академии наук Республики Татарстан, сотрудники музея Габдуллы Тукая. К примеру, современную часть написала кандидат филологических наук Гузель Тухватова. И также в альбоме использован текст нашего классика Мухаммеда Мандиева. Вот сейчас, листая, можете, следующий тоже слайд, вы можете увидеть, что, допустим, здесь опубликованы, еще раз говорю, факты из его личной жизни. Да, это вот, допустим, родословная опубликована рода Габдуллы Тукая. Опубликованы редкие картины с изображением Габдуллы Тукая, это в исполнении наших известных художников. Также в этом альбоме можно прочитать его известные произведения, конечно же, «Шурале»,
Помимо этого, начинается этот альбом с того, что начиная с маленьких лет, так скажем, Бутултука, и заканчивая его творчеством. Пожалуйста. Отметить вот это издание, это многотомник, сразу 6 томов. Татарское книжное издательство совместно с Институтом языка, литературы и искусства Академии наук Татарстана мы проработали и издали сразу 6 томов в переводе на русский язык. Эти тома включают поэзию, прозу, публицистику и литературно-критические статьи. Сегодня это издание является полным собранием произведений поэта и впервые системно объединяет все его творческое наследие. Вкратце остановлюсь по томам. Также в этом году мы выпустили такую игру «Портал». В переводе «Найди пароль». В чем смысл этой игры? Вот вы видите карточки. Эти карточки на этих карточках, точнее, изображены известные персонажи из сказок Бутултука, и с ребенком совместно находите пару. И также здесь в этом наборе содержится небольшая книжка с произведениями Бутултука. И с помощью того, что вы находите пару, вы также с ребенком изучаете или знакомите его с творчеством Бутултука. В эту субботу в Доме музыки мы представим огромный ассортимент книг, порядка 200 наименований, где эти издания можно будет приобрести. Венера айтты, өзүңдөн башлап, өзүңө көрсөт деген кебегенде менен Татарстан китаптын шериф китаптары болгоч, мен шунда үзүмдө иштегеш, мотор эдебият редакциясы мөдири буларак, мен де өзүмнүн бир китабымды сизге тактим этмекчи болом. Бүгүн презентация рәвешендә, инде алар шактый биринчи ел лекцияларда шактый илгәрәк була бит инде, 20-22 елларда бүгүн алар сатуда бар, һәм алар минем үзүмнүн дә иң яраткан китапларым. Һәм укучылар тарафынан да бик җылы кабул ителгән китаплар. Менә шушы «Албастылар» дигән китап, ул инде шундый роман, кыйса роман, һәм «Албастыларның дәвамы» «Албастылар 2», «Албастылар 2» дигән шундый бик үзенчәлекле шулай дәвамы китапның, шушы әсәрнең. Менә шушы ике китапны сезнең каршыгызга тәкъдим итәм, һәм әгәр дә укырга теләсәгез, менә миндә берничә экземпляр бар. Һәм инде әйтүемчә 2 көннән соң тагын шушы күргәзмә, китап күргәзмәсендә, китап сатуында шулай ук безгә аласыз. Албастылар. Минем үземнең чынлап 35 китап бар, 35 китап, шуларның яртысыннан күбрәге проза, чәчмә әсәрләр. Мин үзем прозаик буларак соңгы вакытта укучыга билгелерәк кеше. Әлбәттә, шигырь дә бар, драматургия дә бар, балалар өчен дә иҗат итәм, ләкин нигездә шушы чәчмә әсәрләр, китаплар язам, проза әсәрләр язам. Һәм менә әйтүемчә, бүген менә шушы китапларның иң билгелесе укучы алдында бик билгеле, шактый киң таралган, кабат-кабат басылган шундый китап сезнең карамакка чыгарам. «Албастылар». Нәрсә турында ул китап? Бу китап әлбәттә инде бер магик, бик сихри, инде бер хәтта мәҗүси характердагы башлангыч бар. Чөнки хәтерен югалткан егетнең бер елдан соң аңына килеп хәтеренә кайтып, шушы хәтеренең югалган хәтерен эзләп йөрүе һәм албастылар утарына, урман ичендәге, кары урман ичендәге албастылар утарына барып эләгүе һәм аннан соң булган маҗаралар, алар арасында мәхәббәт маҗаралары да бар. Шулай вакытта кыргый, табигать белән бәйле төрле маҗара, вакыйгалар да бар. Шул вакытта авыл тарихы, милләт тарихы һәм гомумән татар милләтенең, татар кешесенең рухының, иманының никадәр сынауларга дучар булып та исән калу тарихы сурәтләнә менә бу китапта. Хәлим дигән героебызның 2 том буенча барган маҗаралары. Анда инде әйтүемчә мәхәббәт сынавы да бар, иман сынавы да бар, әлбәттә гаилә сынавы да бар. Һәм шушы милләт сынавы да бар, гомумән тарихи сынау. Менә шушыларны күзәтү сезгә кызык булыр дип уйлыйм. Һәм шушы 2 китапны сезгә тәкъдим итәм. Бүген бит безнең тәкъдим итү кичәсе.
Өзіміздің ижадымыздан. Мен шошы кітаптарын сөйледім сізге. Рахим етегіз, оқып қарағыз. Әгер тересәгіз, соңынан сөйлешіріміз мен Қазандағына телефонларымы нақсыр өшті yazып қойдым. Автограф бергенде шулай сізге мәғлім болыр. Давам етеміз бүгінгі кішерімізіне. Шулай енді қазір шиғырге кішесі келешінге проза турында, юбилейлар турында сөйледік. Біздің шулай Yazıcılar Birliği'nde bir kişili poeziya ruhu yaşıyor. Bir kişili şairlerimiz var. Bu indi son vakitte birilgen bölüklerden görüne mesela şu Jalil premiyası, Tukay premiyaları şairlerge biriyle demek şiiriyet bize bir kişili bir sıralgan, kuş tarafından sırav olungan şiiriyet. Gerek şiiriyet, kişinin ruhiyetine gerek. Kişinin көңіліне керек бүгін шиғыр. Татар бір вақытта да шиғырдан ойырылмаған. Çünkü шиғыр ол жыр ішінде керек, ол сағыныш ішінде керек, ол үміт ішінде керек, юаныш ішінде керек. Міне шаған көре шиғыр білен дұға көбік қабыл етіліп, шиғыр білен кіші ешеген, һәм өзінің тұрмышын емлеген, көңілін тұлыландырған, тұтырған, һәм еркелеген, назлаған, һәм шул вақытта өзінің болған бүтін Dünyaya bulgan qarашын bildirgen şiir aşağı. Şu obrazlar aşağı, simvollar aşağı. Mine şu şunday ruhtarak ijat etuvchi bugungi zamanda eng kuchli shoirlarimizdan birisi. Qo'shiqlar albatta aytuvchi proza asarlarda yozar. Lekin yana shoirlar olarak ko'proq taqdim etishim kerak bugun. Bizning mana shu bugungi qonog'imizni taqdim etganda o'rgatdim. Liliya G'aybatulina Sirayeva degan mana shu qizimiz. U benim şakirtim olarak da köpmür derecede üniversiteden benim ödevi birleşmelerde birge oralışıp hayatdaşlar bulup şunday oralışkan kişi minani köptenden bilem şuna göre benim sözlerge ışanınız. Sizin aldığınızda zor şaire basıp durun. Gımarım iki tügül, her karışı, her sılışı bağlı dostağın. Жиде яктан жиде буын жырлар бәгіреме келіп тоқтаған. Менікі түгіл, мен өткеннен сәлем елден келер жырларға. Иңнәріме күннәр ұрынып ұза, ойларыма түннәр шуала. Мен фал болып барам алыға, мен яңадан ашылан күн сайын. Жиде яктан іскен жырлар тынан бір йыдырығым етіп қысайым. Оқмаштырып қара қаным білән, мөхір суғып қайлар құз білән, мен сөзімні үзіп әйтермін, тек шыр үздігір, әмін үзілмәм. Ғымырым екі түгіл, ikilən miqlaş salasın, tuvan qopsun, qanım qaynab tursun, menden boşluq turib qalmasın, iğnərimə günlər qırış qıysun, көзләремə tünlər qırımın, yıdırığıma jedi şırnap qan көшәрі bulub dururmın, turunuma qanım, күнім, тілім, turunuma qoptum, turuşum, qanat kiyirib men көкләргә açtım, qara Gımarım iki tügül, turunuma men gımarım birip kaldırım. Gımar sürüp gözlerimde sürüm, men мәңгілік gımır kalbında. Gımarım birev, men dağları bilen şualgan. Yıdırıp bulup mende deyimlengen. Jide yaktan, yırak şırlardan tufan kopsun, kanım kaynap tursun. Özümden soң sözüm sayrasın. Gımarım iki tügül, ikilette ikilenmey kılaş salasın. Hayırlı günler, hayırlı kişiler, kadirli milletteşler. Bayram günlerimiz kutlu olsun, dünyalarımız emin olsun. Hem indi bizning uchrashuvimiz To'qay oyog'ishida To'qay haykali yonida boshlangan ekan, suyukli To'qayimizning ruhin yad etib yana bir shi'r. Аңа тәкъдир үзе шундый язмыш язды. Юлы урауларга туры әйтү ярай. Фаны сәгатьләрең җирдә шикле булса, гомер кысалары сулышымны булса, күкрәгенә басса вакыт авырлыгы, ничә гасыр сызып
сынса сабырлыгың, каләм юлларыңны туры ярый. Ул юлларга көн дәвам күзе карый. Турылыгы белән шагыйрь язган сүзнең ил турайта көнен, ил турайта үзен. Карурманнар уза, барыр юлын сыза, туры сүзең үлчәм, туры сүзең ызан. Ул турысын әйтте. Кысан вакыт, бигле торган иске ишекләрне ватып, ул турыдан ярды, ул турыдан үтте, һәм җылытты кемне, һәм кемнедер өтте. Җил карасы белән буталганда көне, саф нурасы рухын шигырь итеп тезде. Шигырь аның давы, шигырь татлы агу, шигырь мәңгелекнең тун ишеген кагу, шигырь идәнигә йөргән үксез бала. Илләр ава, әмма шигырь кала. Язган аңа язган, туры юлны яру, якты булып калу, кайнар җанын ягып. Таман, кинаясыз, нисез, туры Тукай дигән тимер казык исем. Мен рәхмәт яусын, гаеп итмәсәгез, актыкка тагын бер шигырь. Күз карасы кебек кара туфрак, жан ярасы кебек тирән күк. Богауларым өзеп, өзгәләнеп, мин үземә кайтып киләм күк. Адым саен ерагая арам, аерылам, кулам дөньядан. Һәр нарасы кебек борынгы мин, һәрбер үлем сыман өр-яңа. Яшәү шулдыр, тирән сулыш алып күз тутырып күккә багасы. Бычагыма җирне аласы да, кар сулары булып агасы. Шулдыр аҗун, аҗаганнар булып, алларында торыр калтырап. Әллә ниләр әйтмәк булырсың да, тик кайтырга кирәк, кайтырга. Җәза да юк, дәва да юк монда. Җиргә коела кояш көлтәсе, җылы җилләр булып җиһан буйлап сәях җаның җилпеп үтәсе. Җиңел генә, җиңелмичә генә, һәм җиңмичә генә һич көнне. Таратмыйча гына, каратмыйча күкрәк тулы сөю хисеңне. Күңел багламыйча, бәйләнмичә, богауларга, сүзгә, өметкә рәхмәт әйтеп юлга кузгаласы. Бар да гади монда, шул җитә. Хәерлесе, берни көтмә икән, үтенмә дә икән, үкенмә, беркем дә юк. Җыр бар монда, һәм өстендә зәңгәр күк кенә. Рәхмәт, бергә булып, иминлектегезгә. Хәзер инде сүзне бирәбез. Тагын бер үләйем, үземне хөрмәткән үземнең каләмдәшем, Чәчмә әдәбият буенча бигрәк тә без бер рухтарак иҗат итәбез. Айгөл Әхмәтгалиеваны. Ул инде әйтүенчә Чәчмә әдәбиятта күбрәк эшләгән, ләкин ул драматург буларак та шактый уңышлы әсәрләр язып, театрларда куелган пьесасы. Әйтүенчә соңгы вакытта шушы Акчалдыдагы драмтеатрда ул инде шушы әдәбият бүлеге җитәкчесе булып эшли. Шулай бит? Рәхмәт, сиңа сүз Айгөл. Хәерле көннәр барыгызга да. Мин Галимҗан абыйдан сорыйм, әйтәм, нәрсә сөйләргә кирәк булачак. Ул әйтә, үзең турында сөйләрсең ди. Ул инде язучы кеше үзе турында үзе түгел, аның иҗаты, китаплары сөйләр һәм Хуҗа Насретдинның бер мәсәле бар бит. Халык алдына чыгып баса да сорый икән, сез минем хәзер нәрсә турында сөйләячәгемне беләсезме? Халык әйтә иде, белмибез ди. Белмәгән кешегә сөйләп тордыңмы, тормадыңмы, мин кайтып киттем ди Хуҗа. Икенче юлы килә, шул халык җыелган, тагын сорый Хуҗа Насретдин, сез минем хәзер нәрсә сөйләячәгемне беләсезме ди. Халык бит инде кичәгедән сабак алган, беләбез ди. Хуҗа тагын, белгән кешегә нәрсәгә сөйләп торасың инде, аны киттем мин ди дә янә кайтып китә. Өченче көнне инде аудиториягә акыллырак, яртыбыз белә, яртыбыз белми дип җавап кайтаралар. Шуннан соң Хуҗа Насретдин әйтә, менә белмәгәннәрегез, белгәннәрегезгә сөйләп мин кайтып киттем дигән. Шуның шикелле, менә минем кулымда бүген берничә китабым, Булар сатуда юк, без аны алай сатырга да алып килмәдек һәм бетте
bir яктан кызганыч, икенче яктан бик бәхетлемен, алар сатуда калмады. Рәхмәтлемен китап нәшриятына һәм мәдәният министрлыгына, аларның грантына менә Туташ дигән китап менә Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Бу беренче татар актрисасы Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяга багышланган роман иде. Мин аның 2 ел буена йокысыз төннәрем белән, улы бер мәхәббәт белән шул хәлне яратып яздым һәм чын күңелдән әйтәм, бик яратам шушы романымны. Шуны алып килдем, монсыйны күрсәтеп мактаныр өчен генә әйтәм бит шушы мояга тоткан китап. Икенче китабым, монысы инде танысыздыр дип уйлыйм, бу кызны. Бу Хәния Фәрхинә багышланган китап. Мин аны ни өчен нәкъ менә Мәскәүгә алып киләсе иттем, чөнки Хәниянең истер түгел, җырчы буларак беренче адымнары нәкъ менә Мәскәүдә башланып киткән. Ул инде музыка училищесына керәм дип Мәскәүгә килеп, Маяк дигән, мин аны ничек дип әйтим икән, клубта үзенең эшчәнлеген башлый. Бар микән ул хәзер андый клуб? Газапровод урамы 9-да А йорты ул. Исән микән андый йорт хәзер, юк микән? Һәм биредә ул Измайлов паркында үзенең беренче мәхәббәтен очратта, ул парк хәзердә бардыр дип беләм. Биредә ул фабрикада эшли башлый һәм данлыклы бәйләм ансамбле белән үзенең эшчәнлеген башлый бит инде. Мин менә шуларны өйрәнер өчен Мәскәүгә килеп, аның дуслары, яшьтәшләре белән очрашып, шулай мәгълүмат туплаган идем. Бу китабымны да бик яратып яздым дип сезнең алда авыз тутырып әйтим әле. Кызыксынсагыз, менә шушы 2 китабым булмый иде. Аннарысының монсы безнең презентацияга кермәгәндәдер. Мин монысын әлегә баягы мактаныр өчен генә күрсәтәм. Былтыр гына бу «Без андый малай түгел» дигән китабым Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Балалар өчен язылган, шулай үземә бик якын, бик кадерле һәм тормыштагы балаларның бөтен шаянлыкларын, хулиганлыкларын сүрәтләп, шулар артыннан үземдә ияреп йөреп, күңелемә бик якын әсәр булганга сезгә күрсәтеп китим әле дип алып килдем. Сүземнең азагында бер генә фикерне әйтәсем килә. Безне бит инде хәзер кәгазь бетә, китап бетә, яшәсен интернет дип шушы девиз астында алып баралар әйме. Ләкин барысы да бер Аллаһ Тәгалә кулында. Интернет ул киләсе буында, киләсе гомердә булырмы, электр булырмы, тегесе булырмы. Ләкин тузга язган сүз Алла боерса барып калачак. Шуңа күрә китаптан аерылмый диярим. Я бы хотела предоставить слово заслуженному деятелю искусства Республики Татарстан, главному редактору журнала «Казань» Альбине Абсалямовой. Знаете, есть такое выражение: яблоко от яблони недалеко падает, и в хорошем смысле Альбина это касается прежде всего, потому что она, будучи внуком известного легендарного поэта, которого мы пересдаем уже каждый раз «Белые цветы», Акша-Шакляр. У нас читатели спрашивают, а есть ли в наличии? И вот Альбина, продолжая так скажем, такую традицию семейную, на сегодня является и автором. И каждая презентация журнала «Казань», я хочу сказать, это явление. Это всегда большой праздник у нас в Казани, когда выпускается очередной выпуск журнала «Казань». Альбиночка, тебе слово. Спасибо, Венера, за такое замечательное представление. Дорогие друзья, добрый вечер. Всегда я нахожусь здесь, в стенах дома Асабулаева, с особым трепетом. Дело в том, что здесь 100 лет назад располагалась татарская школа имени Нариманова, которую окончил мой дедушка. То есть вот здесь, в этом зале, он стоял, вот в это зеркало, в фойе, возможно, он смотрелся. И именно здесь проходили его первые шаги на литературном поприще. Муса Джалиль вел литературный кружок, который он посещал. Муса Джалиль всего на 5 лет был его старше, но тем не менее ему было 18 лет, Абдрахман Абсалямов 13. Уже Муса Джалиль считался маститым автором. И, как писал сам Абдрахман Абсалямов, мы все были с родины Такташ, он родился на территории нынешней Мордовии, а когда ему было 10 лет, семья в Москву переехала. И все хотели писать как Такташ.
Таша, и Джалиль учил нас литературному татарскому языку. И именно в журнале «Октябрь полосы», который редактировал Муса Джалиль, вышли первые стихи Абдрахмана Абсалямова, и Джалиль настоял на том, чтобы он поступил в литературный институт. И Абсалямов стал первым татарским писателем, кто Литинститут окончил. И вот все это здесь происходило, вот прямо в этом здании. Есть фотографии у нас, по-моему, где-то тут в коридоре даже висит, где у них музыкальный кружок, они сидят с домрами, играют. Это, ну вот прямо здесь это все происходит. А в этом году 115 лет со дня рождения моего дедушки, и поэтому вот особо трепетное отношение у меня, особое волнение быть здесь, в этом историческом месте. И несколько слов расскажу о том, какие у нас номера журнала выходили, и прочитаю несколько стихотворений. В этом году мы выпустили несколько у нас журнал «Казань» выходит каждый месяц. Вот Галимжан сказал, русской версии нет, у нас только одна версия, у нас татарской версии нет. Журналу «Казань» 33 года уже, он выходит каждый месяц на русском языке, посвящен определенной теме. Вот в этом году выходил номер у меня в руках «В поисках Тукая», он посвящен Габдулле Тукай, его биографии. И здесь интересный факт, казалось бы, что сказано, но не все еще. Вот здесь и литературоведы, и сотрудники музеев, и вот, например, очень интересная публикация семьи Ахмеровых о неизвестной фотографии Тукая, о том, кто был вместе с ним на его предсмертной фотографии. Мы все знаем, он лежит один в больнице. Оказывается, он не один там был. Вот кто с ним был рядом, об этом здесь можно прочитать на страницах этого журнала. Также вот здесь у меня есть другие номера. Покажу их. Выходил номер у нас, посвященный... Казань в этом году носит статус культурной столицы исламского мира. Этот номер посвящен мусульманским реликвиям. Мы рассказали о том, как принимался ислам на территории Волжской Булгарии, вообще о том, какие сохранились экспонаты в Болгарском музее-заповеднике, в Белярском национальном музее, вообще почему, как вообще возник ислам на этой территории, и многое-многое другое. Очень подробный номер. Его получили гости Исламского форума в Казани в этом году. Этот номер о народных праздниках, народных традициях. В этом году у нас год народного единства. Мы рассказываем не только о татарских, но и о других традициях народов Поволжья. И здесь большая статья Рената Абянова и Марата Сафарова, как раз посвященная Мордве Каратаев. Фильм завтра будут показывать тоже в рамках Дней культуры. Вот об этом здесь публикация. И вот очень интересный номер о Волге, волжских традициях, ну и так далее. Так что каждый номер у нас очень интересный, можно подписаться. Подписываться можно в любой регион России, в Москву, в Санкт-Петербург, куда угодно, в любую деревню. И на маркетплейсах он тоже есть. Кто желает, пожалуйста, на Озоне, на Wildberries и в других местах, в Яндекс.Маркет и прочее, можно его приобрести. И каждый номер будете знать, что происходит. Действительно уникальный материал. Ничего там нет из интернета, все только из архивов, из музеев и из личных архивов семейных. Все фотографии специально для нас или предоставляет музей-архив, или наш фотограф снимает. То есть ничего нет там, что уже где-то было. Все свежее, все новое. И несколько стихотворений из книжки вот «Снег над Казанью». Кто желает, тоже у меня несколько штук есть, можно приобрести. Но я прочитаю несколько стихотворений, посвященных дедушке, раз сегодня я о нем уже сказала. А в Казани, кто был на татарском кладбище, если идешь по центральной аллее, вот можно увидеть памятник в виде раскрытой книги, бронзовый барельеф Абдрахмана Абсалямова. Я родилась уже после его смерти, я приходила и до сих пор так прихожу и с ним разговариваю. В руке у меня были монеты, нужно было раздать садака. У входа статуя женщины в белом. Вот об этом стихотворении. Монет было много, едва умещались в ладошке, а их еще больше, сидящих у темных оград. А мне так хотелось и чиги, цветные сапожки, и очень хотелось узнать, кто такой конократ. Шайтан обещал не шалить, говорила бабуля, молитвенник старый меня от шайтана спасал. Но все же иногда мне казалось, меня обманули, и он может взять и пробраться и в спальню, и в зал. Огромная серая книга, увы, не читалась, и бронзовый дед все смотрел не на внучку, а вдаль. И женщина в белом у входа тревожно прощалась.
но слез не роняли, а просто застыли глаза, как миндаль. Спасибо. Следующее стихотворение. Там упоминается Татьюньки. Моя бабушка родом из деревни Татьюньки. Это на территории нынешней Мордовии. И это такой разговор с теми, кого уже нет. Там над моей головой в вышине праздник Курбан-Байрам. Это так явственно видится мне, будто я тоже там. Это в Татьюньках в деревне стол, и на столе кадык, и занавески льняные в пол, и за окном арык. Бабушка ставит на стол чак-чак, мед, котлову, лапшу. Гости спешат, ускоряет шаг. Я им рукой машу. А стихотворение про Казань. Привет из Казани. Уронила красавица в речку Казан. Вырос город, прекрасней красавицы той. Здесь к намазу влечет сладкогласный азан. И к обедне зовет седовласый святой. И дарами далеких земель искушает базар караванщик старик. И сандал, и корица, и солод, и хмель, и торговцев нездешних волшебный язык. А у сказочных белых кремлевских ворот нерушимой скалою вознесся Джалиль. И стекается в Кремль разномастный народ, и сияет мечеть, как цветной Шамаиль. Ну, еще парочку стихотворений. Вот эта книжка называется «Снег над Казанью, снег над Казанкой». Там много очень стихов про Казань, про снег. Может быть, кто-то из вас слышал песню. Есть такая песня на мои стихи. Дмитрий Бекчетай поет, перед Новым годом все ее друг другу рассылают. Возможно, вы ее слышали. Но сейчас, ладно, про снег я не буду, прочитаю все-таки что-то более теплое, пока еще снега нет. Хотя нет, одно прочитаю, там Тукай упоминается. Предвосхищение снега, предчувствие будет случиться вот-вот. Снег над Казанкой, над улицей Пушкина, вьюга у красных ворот. Белые хлопья повсюду, повсюду, радость везде, везде. Детская смелость, довериться чуду, елки, огням, звезде. Выбежать и замереть в изумлении, вот же смотри, смотри. Снег над Тукаем, над бронзовым Лениным, счастье вовне и внутри. Счастье похоже на Самарканд или на Марракеш. Помнишь контрольный за четверть диктант? Воздух прозрачен и свеж. Воздух прозрачен, как в классе 7. Помнишь, столетия назад мы на Островского, старенький дом, дети и сад, палисад. Дети смеются, колонка, вода. Помнишь, скамейка, сидим, ты предлагаешь, давай в города. Дели и Иерусалим, Дели, Иркутск, Кишинев, Воркута. Помнишь, как ты говоришь, встретимся завтра у школы с утра и завоюем Париж. И завоюем 100 000 надежд. Помнишь, а ну перестань. Счастье похоже на Марракеш, ну и чуть-чуть на Казань. Последнее стихотворение. Кто желает, вот здесь их много. А в руках у нее огромный светящийся шар. Она переходит дорогу, проезжая часть, тротуар, лужи, забор, машины, мост, фонари, дома тоже теперь сияют, как шар, и она сама. А шар золотится, греет ей руки и все вокруг. И, кажется, не имеет значения больше вдруг. Не то, что случится позже, не всякие нет и да, не то, чего быть не может сегодня или всегда. Планеты большое верченье, верченье других планет, но шар, но его свеченье, но весь этот блеск и свет. Спасибо. Спасибо. Көрінікті столарының бірсе Түтір әдебиетінде хикаялар, повестер, романдар авторы һәм үзенең холкы белән дә, характеры белән дә, шул вакытта иҗат манерасы белән дә бик кызыклы шәхес. Һәм әлбәттә, аның тагын бер монда сюрпризы булачак. Ансы инде аның бүләк булып яңгырар. Хабир Ибраһим.
Разобраться. Барманда реверс. Нет реверс? Есть? Есть реверс? Давай, спи. Ой, bilgi akta ilikimiz Jitmiş şokalını jirden kilidikimiz Okkal fakının tabılgan çağı Okkal fakının tabılgan çağı Tuğanlarının sağlığı şağı Okkal fakının tabılgan çağı Tuğanlarının sağlığı şağı Rahmet! Biz sizler уже Ирак aralarına yakın etip 70 şarkı matbulin 8 болғандар енді сіздің yanınызға сізді сағынып келдік, рахмет. Сізді бізді сағынып қаршы алдыңыз, рахмет. Тоқай ол мәңгілік, Тоқай ол дәбір, Тоқай ол ғасыр, Тоқай ол езгі жан. Біз Тоқайсыз ешей алмаймыз. Енді мен бүгін Тоқайға бағышталған шиырын оқыдым деген едім. Әмін әлекет Мемеден қарап тұрамын мен. Бұл кез ауылдан шыққан кішілер. Мәскеуде моторный жайып кетасыз, енді сіз енді тұрмышыңыз әйбет сіздің. Ара тире шушында барып, туған яқ сағындыра, туған яқ сағындыра, туған жыл ескетші, туған ауыл ескетші, шөйме? Жылап тұрасыз, мен тоже ойын әтірек деген ең сағына бақшын да. Но мен туған жұрттан айырылмадым, шуға көре мен туған жұрттым деген бір шег өтім сізге. Әлі мағына жазылды, ол жерға да әуірілденді, бұл кісі бар, әлекен шегірін оқи. Чүткіне сабыр, қоясың. Туған жұрттым, кіші кідім кетсен қойтқаш, қышып қаласың емнен. Бұлбұл қонған туған жұртым, кетмедім де мен сенен. Бұлдырыма арлап кірем, бір соқпақтан, бір ізден, Yeşillik kapkam, yeşil bakşam, gitmedim de min sizden. Ormanına çıkıp gidem, Lişenge batıp tizden, dağlar kili bu ağzının. Gitkeni de yok bizden. Kimlerdir jingilgine, taşlı da gite jirin, yetim kalgan negizlerini, kışıtkan kaplay, serin. Андай қатар тайпылулар болмады енді меннен, бұлбұл қонған туған ертім кетмедім де мен сенен. Бұлбұл қонған туған ертім, қыш сен азлап, қыш менен, ғұмірлікке біріккенбіз кеткенімді yok сенен. Ғұмырым қысқа болыр деп юраған едім ештен. Кинет Uzun qılır gülə gittin, kinət kütməgən işdən. Nişə bol gitti tükkə. Məzə qınamtı verdim, baxıytəz. Nişə bol gitti tükkə. Yarın, bularına bitirəm. Bulduruma atlap kірəm. Bir soqmaqdan, bir izdən. Yeşillik qopqan, yeşil bakşan. Gitmedim de min sizden rahmet. Енді қазір мен жырлай башлағаш, ялғышты танымайлар, бұл жерде мені қайға ялғышты сенделер енді шуан көре мен 60-қа шыққаш, 60-ға шыққаш, пенсияға шыққаш, жырлай башладым. Жырлауының мәселесіне келіп шықты. Артистларға берем, бізге көп етінділер, жұлдыздарға берем, алар нөл внимание, шуан көре мен
Benim hatun neyse, özüm ne jırladı, tavuşum var bit degen buldu da, özüm jırlay başladım aptırağlaş. Ondan sonra Rafael Sahabi degen artistim bilesiz bit indi. Şap kişi indi o, ratabında oturabız, ben jırlap jiberdim de metem, Rafael'a bir de benim tavış var mısın? Uşay kızına qaytip baraptı dedim artık. Söyleşesin bitti, söyleşkeyiz tavuşum var deyip. Ben şu ayda bir jırlap bittim. Akada ben sizge barınıza da yakın tanış, jır. Bilesiz anı sözlerin, bu muhabbetke bağışlanan en büyük jırların birisi, en ihlas jırların birisi, Haman'ı yaratan, anın avtarı, Zülfet.
Gelmezse içinde arada bas düşkeleri saklanan böpkelerin isme düşkelerine kavray kavray karya jırları akalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının kavray kavray karya jırları akalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının Erişteler tilbere, yenişlerin dinlerine Günlerge dilin düşer, basıp yanmanın dergen Kavray kavray karya, jırları apalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının Kavray kavray karya, jırları apalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının Şiirine müjürler havalarga aşanır Daryan kavuşlarında kazlar kanlı daşanır Evet yürükler Kavray kavray karya Jırları apalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının Kavray kavray karya Jırları apalarının tılsımlıdır bitleri kıyıla kapkalarının Jırlarından bitleri kıyıla kapkalarının Jırlarından bitleri kıyıla kapkalarının Bin rahmat. Әйдә үз җырларыбыз менә бит безнең утыра. Татарстанның атказан артисты. Әйдәгез сезгә сүз. Пожалуйста. Бик хисләнеп карап тыңлап утырдым сезнең арттан җырлап булмас. Рәхмәт Хәбир әфәнде. Рәхмәт бик күп. Рәхмәт. Булды. Рәхмәт. Иҗатыгыз турында гына ишетәсе килгән иде. İşte fikirleri bekler. Yok, менә теге серьезно. Кайбер әйберләрне әйтеп бетерми. Мин Татарстанның атказан сәнгатьчесе. 40-ка якын пьесам қойылды профессионал театрларда. Әлі де бара, тәржімелерім бара. Нәсеп етемін, фильм түсірдім ялғаста кәріліктіге. Шоға көрі, халыққа әсерлерімен тонылдым. 60-қа жетіп қаш, яңадан үйлендім. Аңсыз болды енді. Ну, үйлену файдаға болды. Мина не болды, музы болды. Аллаға шүкір, аңсына да бек, қатынға бек рахмәтлімін бұл мәселеде. Атасы, менің көмек жібер кішілерге музы керек екен. Шөyle болған. Bu şutqı ғана енді бұл. Күн-түн язабыз, нешкі деп айтайын. Күн-түн қызметті язабыз. Мен өзіме біргіне айтам, көпсілер мен чекек, әлі бұнда сөйлеушілеріміздің көп. Күнге мен 2 сағат язарға тегеш. Все, норма, мен отырамын язамын. Барамын, бармаймын, мен язарға тегеш. Профессионал язушы язарға тегеш. Ол тегер баяты илхам шакир түшкенді күтіп отырға керек түгіл. Шоңқыры отырға да язарға керек. Sizin bana bu yöneticiler var mıydı? Ede bir geçirliyoruz. Bu bizim yaş var mıydı? Ne 67 diyoruz? Ben 67 bir bu biten ya. Öyle bir yarı. Ne sevmek şey var? Bizim bir korkmak gibi de var. Ede ne gibi naşırlı biz fakat böyle var yine. O bana bunu diyor. Ey bir kere. Ekrine sizdirmişe yaşlığım ömrümü öte Kungedem berde partarmi hamanda yine köde Kortayamın ismiyle mangaylar sarılansana Utti yaşlık jürlerimdi
Jırlarda yırlansa da Kordoyan bitsin yürek Mangaylar sırlansa da Uttı yeşillik cülerim Jırlarda yırlansa da Şoğilemiz Olina Hisamiyeva. Arkadaşlar, ne için bu yaşta yeni isim olarak takdim etiladigan so'rovlar tuvaltırgandır indi. Bir neçe güne söz uzun turu da aytib ketem. Şigriyatga shundan da bek bir ma'lum yo'llar osha keldim. Boshda neft institutini tamomlab, iqtisodchilik bilimini olib, Tatneft kompaniyasida iqtisodchi bo'lib uzoq yillar, ondan so'ng endi proyektlar yetakchiligida ishladim, dissertatsiya yozdim ham shu shigriyat baribir umr bo'yi meni o'zini jalb etdi. Ishdan so'ng qaytib uyga shigrlar yozaydim ham endi turli jurnallarda, kichkina kitoblar etib o'zimning ijodimni xalqqa yetkazib borishga tirishdim. So'nggi yillarda ko'proq she'r tekstlarini bosim yasadim ham ko'pgina artistlar bilan Alfred Yakshinbekov, Rival Hismatullin kuylarini, jırlarım xalqqa erishdi. Mana bu zalda da bir yosh shirchimiz Zila o'tira, uni ko'rib bek shod bo'ldim. Bizning o'rtaq jimishimizda bor jırimiz. Shulay Rishod Tuhvatullin, Zaynab Farhiddinova, Rinat Rahmatullin, Vadim Zakharov ham ko'pgina boshqa artistlar mening so'zlarga bugungi kunda maturgina jırlarni boshqarib keladi. Bu şorada endi men eng so'nggi chiqqan kitoblarimning birisi Kubalakli Jayma degan shu bolalar uchun yozgan she'rlar jiyintig'imni taqdim etarga bo'ldim. Bunda mana zalda ko'pgina anilar, abilar o'tirib endi xotin qizning onun yozmishi bir vaqtda da ijod bilangina da, ish bilangina da sheklanmay ham mana shu ani bo'lu ul har vaqt yazmışның, turmuşның türlü ülkelerine qoğulub ötə. Men özümdə әни bulğaç, mənə şuşu balalar üçün icad etib qarayısım keldi. Həm mənə şuşu kitap, şuşu balalarımны o'stirgan şurda, onların mənə kichkina vaqtlarında onlarga şuşu klassiklarımızın әкиятlərin, ijodlarin yetkirib, onların sözlərin, şuşu samimi, nəni şoqdağı sözlərin iskə olub yazılan şiirlərim. Ondan indi şiirlər oqub durmayım, çünki zalda bolalar yox. Qiziqsınsanız bu kitap әлі xomanda sotuda da var. Özüm bilan da olub keldim. Onuqlarınız üçün, ham balalarınız üçün yaxşı bo'lur deb sanayım. Men indi ko'proq şiirlər ijod etem. Mana shunday ruhiyat chiqargan she'rlar jiyintig'im u ko'pgina kitobxonalarda bor. Bugungi kunda kichkinagina dur jiyintig'im bor. Ular borsida she'rlar, ammo prozada da o'zimning kuchimni sinab qaraganim bor. Kelajakda Alloh bersa, u ülkəga da qo'g'ilib qararman deb o'ylayman. Bugun endi shoira bo'laraq taqdim etilgach, sizga bir oddiygina lirik xotin-qizlar ko'ngilida nendidir mana javob hissi uyatirday deb o'ylayman. Endi men she'rimni o'qib ketam, so'nggi she'rlarimning birisi. Nechikgina bugungi turmushdan qanoat bo'lmasak da, xotin-qizning aning psixologiyasi o'tganni sog'inib biroz o'tganlarga qo'yib, shulay deb nendidir xotiralar ko'ngilida yuritib, munglanib olirga mümkünçilik toba. Mana bu she'rda shuning turunda. Men maktabga jiyam qizlarimni, oq bantiklar, zangar ko'lmak, etak, daftar, kitob, shashak bir sizlanib, sızib qo'ya qo'shimda yurak. Suralarin yirtib yozmishlarning maktab eshigi oldi esga tusha. Bir qo'shamat topib, o'ynabgina o'rtab yurdim seni bir kechda. Sen de mena qo'ylar qarash tashlab, yolg'izgina bir qo'g'ilib o'tding. Bag'rimning bir kim urinmagan o'zagina bir uch yolqin sepding. Nuqta o'tir qo'yilmadi so'zga, zo'r ma'nolar solinmadi hisga. Teknigadir shiriq kelib, yilmayuv kelib kira tushga. Moy ozag'i
Дөньялыкка чумдык, мең өметләр баглап тормышка, табиб булам, шагыйрь булам имеш, әзермени сөю сагышка. Үксезлектән офыкларга күчеп, безнең сөю калды майларда. Сентябрьдән шәһәрләргә киттек, таралыштык әллә кайларга. Ул чагында бик популяр булган SMS-лар белән языштык. Ана телефоным ботылды да, бер-беребезне гүя оныттык. Вакыт үтте. Ни хәл икән диеп, кайчагында уйларыма чумдым. Интернеттан бер фотоңны күреп, телефонга хәтта саклап куйдым. Тик язмадым сиңа, фотоңа да үзем лайк куймый үтеп киттем. Һәр язмама никтер синнән генә ошый дигән тонга өмет иттем. Мин мәктәпкә җыям кызларымны, шуңа гына күңел гел үткәндә. Онытмаган диеп уйлый күрмә, сөю пүчтәк тормыш көткәндә. Кайчак шәфәкъләрнең өмет нуры күңелемдә шигырь булып әрни. Син дә парлы, мин дә ялгыз түгел, ак истәлек булып хисләр кири. Улларыңа кәчтүм чалбар сайлап йөрисеңдер, август азагы бит. Мәктәп, бер гомердә ничә сентябрьдә сиңа барасы бит. Мин мәктәпкә җыям кызларымны. Ак бантиклар, зәңгәр күлмәк, итәк, дәфтәр, китап, чәчәк, ник сызланып, сызып куя куышында йөрәк. Рәхмәт. Үзәгетеге минем яшь алыштырганда күбрәк инде бу, яшьрәк булса да, минем ул улым кебек һәм чынлап та безнең аралашу шулай барды да, ул минем шәкертем дә, шигырь яза башлаганда да шул минем аша башланды. Гомумән китап нәшрәгәндә дә ул бергә эшләдек редактор булып. Һәм хәзер дә без Аллаһка шөкер дуслар, фикердәшләр, бик хөрмәт итәм бу җегетне. Шушы Рифат Салят дигән шагыйребез барыбер дә татарның бер матур бер вәкиле буларак безнең татар бүгенге шигъриятен, поэзиясын бизәп тора бүген. Шигърият орбитасында иң актив планеталарның берсе. Туган телне кем язган дип беләсез? Габдулла Тугаймы? Ләкин Рифат Салятның туган тел дигән шигыре бар, яме? Йөрәктә яралган һәр сүзне инҗедәй күкләргә тизәсең. Бигрәкләр гүзәл син туган тел, син генә үзәкне өзәсең. Üzülüp sağındım min seni, dünyanı kılaçlap gizgende, sin gine tuğan til, nur bulup tulasın izlerge. Şittiller yılatmay, küldürmey, gəm de yoğalarda, mıng da yok. Sin üzün köymeni tuğan til, min yıllar yutlığıp tınlarlık. Sin gine irettin tuyarga, yaşavının, üz mıngın, üz yemin. Yoğalma tuğan til, yoğalsa, yımalır şükünle. Күзләрем. Менә бу шигырьдә хәтта Галимҗан абыйның изе бар. Ул бер шигырь төзәтү җибәргән иде. Аллаһ рәхмәт ясын аңа. Чынлап та остазым, Аллаһка шөкер, менә шундый талантлы безнең, чөнки менә игътибар итегез. Бөтен кешене макталар, бөтен кеше турында сөйләделәр, ә Галимҗан абый турында әйтүче булмады. Галимҗан Гыйльманов татарның иң шәп прозаигы дип әйтсәк тә мөмкин, иң яхшы шагыйре. Инде без бүген шундай бик матур очрашуларда булдык. Инде беренче килеп төшкәч мәчеткә киттек. Һәм мәчеткә баргач, әлбәттә, безнең дә Ринат хәзрәт каршы алды. Ул мәдәният министры дип әйтик инде, Мәскәү мөфтиятының мәдәният департаменты җитәкчесе. Һәм ул шундай бер фикер әйтте, безнең мәчеттә вагыз әлбәттә татарча башлана инде ди. Ләкин ни кызганыч, татарлар безнең мәчетебездә җомга намазына каядыр 5% кына кеше килә дип әйтте, бик борчылып әйтте аны. Һәм чынлап та мин бу фикергә кушылып, безнең дини шигырьләр язучы кешеләребездә бар, шуңа күрә сез максат сезнең өчен без барасы җомга, иртәгә җомга намазы ямен назиктер. Көннәр ишелергә торган төбәдәй, татар дибез, киябезме төбәдәй, бәйлибезме башыбызга ак яулык, әллә киеп тишек тышык ямаулык, йөрибезме милләт дип кычкырып, урыс аракысы белән кич кунып. Әй кардәшләр, без табасы юл кайда? Кемнәр килер без барасы җомгага? Сабантуйга түгел дуслар, мәчеткә.
Бабай булгач кимдә йөри? Яшьлектә йөреп калык, кайтып калык иманга. Адашканчы көфердәшкән юлларда. Милләтебез көчле булыр, таркалмас. Җомга намазына бергә без баргач, көннәребез балкып торыр нур илә. Зикр тәсбих булса әгәр күңелдә, ныгып калык, вәгазь тыңлап. Яшьлектә картайгач кемдә йөри мәчеткә? Тагын бер Галимҗан абыйның яраткан шигырьне исем килә. Әлбәттә инде ул Галимҗан абыйга багышланмаган. Ләкин аны Галимҗан абый бик ярата. Әлбәттә ул безнең белән аппак күлмәк кигән. Айгөл апа Әхмәтгалиевага багышлана дип әйтсәк була. Әлбәттә Лилиягә багышлана дип әйтсәк тә була. Менә монда шундый матур ак күлмәк кигән кызларыбызга багышлана һәрберегезгә. Ак хыял. Иңнәргә аппак канат итеп, ак күлмәген киеп җай гына хыялыма килеп кергән идең. Күңелнең иң сафа чагында. Буй җитмәслек якты хыялдыр син, йөзәсеңдер йолдыз күлендә. Син елмайган саен нурлар тула, ак чәчәккә дөнья күмелә. Йөз әле син аппак хыялымда, бәхетеңә мәңге кагылмам. Мин ак кошлар сөям, бер сокланып үтеп китәрмен дә яныңнан. Югалырмын офыкларга киреп. Күзләреңә бүтән күренмәм. Ак чәчәкләр суып кибәр кебек. Китә күрмә ак кыш күлеңнән. Шунда минем өчен бик якын, бик кадерле. Без 2008, 9, 10 елларда ел сайын елга беренче мәртәбә Мәскәүгә килә идек. Монда Зәмзәмия апа дигән бик матур гына сөйкемле генә апабыз эшли иде. Монда монда икән ул әйтсәмсез. Ул безне һәрвакыт чакырып, менә концертлар оештырып, Мәскәү яшьләре белән очраша идек. Бик яшь булмаганнар да булгандыр әлбәттә. Һәм шул вакытта язылган, шул вакытта иҗат ителгән җырны сезгә багышлап рәсем килә. Әлбәттә ул бу сәхнәдән яңгыраганы булгандыр, ләкин мин аны искә төшереп алайм сезгә. Рифат Сәләхки һәм сүзләре бик моңсу җыр, Хәбир абый кебек күңелле түгел. Күз яшьләрең. Гомеремнең күпме мизгелләре сине уйлап үтте. Күңелемнең бөтен хисе синең өчен иде. Сүрәтеңне соңгы тапкыр назлап үттем. Киләчәгем үткәнемне кичерерме? Сине уйлап күпме гомер узгандыр ул. Күз яшьләрең бәлки мине кызгандыр. Сине эзләп күпме гомер узгандыр ул. Күз яшьләрең бәлки мине кызгандыр. Яңадан кайтып киләм синсез үткән гомеремә. Күңелемнең дөрләп янган чагы үтте менә. Без ярата алмадык шул мәхәббәтнең бер көнендә. Йөрәгемдә учак сүнгән ул көлгәннән. Сине эзләп күпме гомер узгандыр ул. Күз яшьләрең бәлки мине кызгандыр. Сине уйлап күпме гомер узгандыр ул. Күз яшьләрең бәлки мине кызгандыр. Конечно, прежде всего на татарском языке самоучители, это несколько у нас вышло в этом году, в том числе издаются самоучители на чувашском, на марийском языках. Все это возможно стало благодаря поддержке комиссии при правительстве Республики Татарстан по сохранению родных языков. И таким образом я плавно перейду к очередной нашей теме. Сегодня звучали песни, поэзия, проза, но все-таки туган-тель, родной язык. Как его изучить? Как все-таки сделать так, чтобы легко его изучить? И какие методы на сегодня есть, чтобы легко изучить
татарский язык. И я предоставляю слово профессору Академии наук Республики Татарстан, доктору филологических наук Алексею Замазову. Он автор самоучителя интенсивного курса «Татарша Селяшик». Hörmətli dostlar, xeyirli kech, men tatar kishisi bo'lmasam da bir ikki so'z tatarcha sizlar meni aytasiz qarshi bo'lmasangiz, chunki shunday motor sharada shinabda tatarcha сөйлесем keldi. Shunday klassикlar oldinda bilasizmi, meni tatarcha shigish yasarga chaqirsalar, men har vaqt bek to'lqinlanam, boshlam, chunki mening uchun bu o'rganilgan til, Ним için oltugan tel tügel, lakin min har vaqt tatarcha, Alexey tatarcha сөйләшегез сораsalar, amanda rahatlanib tatarcha сөйләшергә тырышам. Һәм әлбәттә, беләсезме, мин Татарстан Фәннәр академиясеннән тыш Мәскәүдә эшлим. Күзганыч сезнең матур татар үзәгендә беренче тапкыр булам, чакырыгыз, без рәхәтләнеп килербез киләчәктә. Мин Руден дигән шундый бик абруйлы университет, югары уку йорты барында, рус теле институтында профессор буларак эшлим. Без бүтән дөнья илләре студентлары белән эшлибез. Вот, мәсәлән, мин бүген иртә белән французча дәресләр бирдем, төрле телләр белән эшлим, француз, инглиз, Европа телләре белән эшлим. Вот хәзер, беләсезме, мин һәр көн сайын ниндидер яңа тел белән шөгыльләнәм. Вот соңгы еллар дәвамында татар теле иң яраткан телләрнең берсенә әверелде дип әйтәләм. Мин рәхәтләнеп татар китапларын укыйм, татар җырларын тыңлыйм. Минем өчен, беләсезме, бу бик шундый бөек табыш дип әйтергә була. Без соңгы рәхмәт әйтәбез. Вот соңгы елларда безнең Татарстан белән биләнгән шундый милли телләргә багышланган шундый бик зур проект барлыкка килде. Беләсезме, 4 ел элек шундый бик кызыклы эчтәлекле, тирән эчтәлекле очрашу, җыелыш булды. Без Раис Рустам Нургалиевич белән очраштык. И мин, беләсезме, вращает мышли, набрался смелости и татар, и на укуту мәсьәләләре, проблемалары, кыенлыклары турында шулай турдан туры әйтеп куйдым. Чөнки чынлапта кызганыч, безнең яшьләр, без татар яшьләре туган телне югалта баралар. И я Раису сказал, что, вы знаете, Рустам Нургалиевич, нужно изыскивать какие-то новые методы преподавания татарского языка, популяризации татарского языка, и не только татарского, в Татарстане, да, идель Урал, идель буе Урнашкан, Яшкян, Турган, Халкларан, Телляра, Шукакле, Бурунгыл, Момлы, Матур нужно сохранять. И вот с тех пор появился вот уже 4 года, благодаря поддержке нашего Раиса, благодаря поддержке комиссии по языкам, татарскому книжному издательству, вот у нас замечательный сложился проект. Мы пишем и издаем инновационные самоучители по языкам народов Поволжья. Вот. И в прошлом году, вот это вот моя гордость, мы пишем с моим учеником Максимом Кузнецовым, написали по удмуртскому, мордовскому, чувашскому, марийскому языкам. Bizden ötken yılda Tatar tili boyunca üzüretkеş dünya görgen Tatarcha Селяшик deyip atala. Da meni küpten birle Tatarcha Tatar tili boyunca üzüretkеş derslik yazarga hıyalım var idi. Вот nihayat şunday kitap barlıkka keldi, basıldı. Да, в чем особенность этой книги? Но, как правило, татарские самоучители, учебники пишут носители языка, да, для которых татарский язык родной. То есть, с одной стороны, это логично, это правильно, потому что
носители языка, они знают все сложности как бы изнутри, да, в их сознании, в их языковой личности заложен вот этот вот культурный, лингвокультурный код, но в этом случае пропускаются зачастую многие сложные моменты, да, вот, связанные с татарской грамматикой. Мы написали этот самоучитель, как это «Рустелегише Кюзлягинан», да? То есть глазами носителей русского языка. И, может быть, вот в этом плане, да, это как бы взгляд на татарский язык и особенности его преподавания со стороны. Я вот даже, вы знаете, татарстанга қойткаш, дусларым, танышларым белән татарча сөйләшә башласам, но вот беренче көннәрдә, да, татар дусларым Алексей Симон бераз, ну, акцент белән сөйләсен татарча, бераз миршарча сөйләшәсен дип сөйләделәр. И я всегда в таких случаях отвечаю, ну это нормально, это акцент, да. Татар тілінің түрлі әйтішлері бар. И син татарча сөйләшәсен, беренче чиратта сине кешеләр аңласыннар. Беренче акцент булгач, ну, ярый минемчә бу яраклы хәл, табигый хәл. Вот, и вот сложилась эта серия, то есть действительно это вот такая альтернативный взгляд на татарский язык, методику его преподавания. Еще одна интересная особенность. Я работаю, у нас очень интересная кафедра, она называется этноориентированной педагогики и цифровой дидактики. Это Российский университет дружбы народов, один из ведущих, да, гуманитарных университетов России, Москвы. И на нашей кафедре как раз исследуются, создаются новые технологии лингводидактические, да, связанные с самыми разными языками. Языки, у которых разная грамматика, разная структура. И вот у нас сейчас новое направление, мы как раз занимаемся языками литературы, языками народов России. Запускается новая лаборатория с октября по исследованию родных языков народов России. То есть мы как бы апробируем вот этот многолетний методологический опыт одного из крупнейших университетов, РУДН, и вот осмелились поработать с татарским языком, вот, и предложить как бы вот эту книгу, этот самоучитель. В общем, книга, мне кажется, вполне удалась, потому что вот Татарстан китап нәшрияты белән бәйсәләштек, но бу китап яхшы сатыла дип әйттеләр. Это хороший знак, значит, действительно она помогает, да, и она, книга, в общем, будет полезна для тех людей, кто только начинает изучать татарский язык, и для тех, кто как бы, ну, не с нуля, у кого есть определенные начальные знания, она поможет расширить, да, свои представления, усовершенствовать уровень владения языком. Действительно большой проект, и без проект Блянгар Урланабас, без нынешнего был Яна и Жени Жемеш. Вот. Вообще без татар тілін бик яратамыз. Иктибарыбыз бик ишен бик зоратамыз. Біздің мұнда Мәскеуде ержеген Аруза ханымға береген. Бұна деген артистка жырғасын ба дейдегіз? Мен енді илхамландым хәзер Хәбир әфәнденең җырлавыннан. Ул нинди җыр белән башлады, шуннан бер куплет җырлап алайм әле. Син ни котырттың бит мин мичтәге җирне. Җитмеш чакрымны якын итеп без бер күрешер өчен килдек без. Ак калпакның табылган чагы, ак калпакның табылган чагы, туганнарның сагынган чагы, туганнарның сагынган чагы.
Yazlarımın tevge şeşkelerim Jinap dışarıma iltimegen Yokşulumu eli udimegen Şola kızlar girip gitmegen Yokşulumu eli udimegen Şola kızlar girip gitmegen Onlarında taşlar gitmegen Yüreğimden çıkan jırlarını Gönlümdekilerine dökmegen Yokşulumu eli udilegen Şola kızlar girip gitmegen Yokşulumu eli udilegen Şola kızlar girip gitmegen İnsanlar eli udilmegen Yülerlikte şığıp bitmegen Uzman geçtiğimini bir duyganşı Hatırımda udilmegen Yokşulumun eli udilmegen Şola kızlar girip gitmegen Yokşulumu eli udilmegen Şola kızlar girip gitmegen Yokşulumu eli udilmegen Şola kızlar girip gitmegen Bizden ömür eli udilmegen Жырға, мұңға, сусап яши татар. Бұл сусауға түзеп қорасын. Қарорманнар тұташтырып тұра татар білән татар арасын. Тоқайларға сусап яши татар. Туған тілінен тілі сағына. Тәзкилеулер тынғы бермей аңа, ымсындыра ғырыл шағына. Туфанларға сусап яши татар. Әлі яғи шундай тірек бар, әмма біліп яши, һәр бір жерде бәйләнмичә калган йөрәк бар. Хәйдәрләргә сусап яши татар, сандыга шын көтә тал кызы. Татар күңеленнән моңлар китә. Ничек яшәр татар ялгызы? Ничек яшәр татар ялгызы? Хөрмәтле дусларым, мөхтәрәм җәмәгать. Менә бүгенге шундый матур, эчтәлекле Унак җыйнының әйбәт нидер бер милләттәшләр җыйнының бер чарасы тәмамланып килә. Минем бу шигырьдә яңгырамады. Чөнки Мәскәүдә Россия Федерациясендә Татарстан көннәре дигән улы чара ул татар әдәбиятына да башланган, аның моңына, җырларына багышланган, аның моңына багышланган. Менә безнең күңелләрдә менә шушы әдәбият туйгысы, моң, аһәң, менә шушы милли мирас туйгысы китмәсен иде. Менә мин бүген шигырьдә әйткәнчә, моңнар китә алар.
ләкин бездә ул калырга да тиеш. Аның чагылышы кала, аның мирас булып үзенең менә шушы гәүдәләнеше кала, аның дәвамчылары кала. Менә шуңа күрә бүгенге чара шуның бер искәрмәсе кебек. Мәскәү тикле Мәскәүгә килеп, татар мәдәниятенең булганлыгы турында, бүгенге халәте турында һәм аның киләчәктәге өметле язмышы турында без сезгә әйтергә тиеш идек. Һәм ел саен килеп шуны әйтергә тырышабыз. Татар әдәбияты, татар шигърияте, татар җыры, татар мәдәнияте, татар теле ул калырга тиеш, ул яшәргә тиеш, ул мәңгелек. Һәм ул булмамга үсер, үзгәрер, ләкин ул үзенең җанын, ички хасиятен саклап мәңге калырга